Иртән шәһәрнең читендә урнашкан мәчет каршынан узып барганда, таныш хәзрәтен күреп, Надир машинасынан төште. Ике кулын биреп күреште. Хәл вәхвәл сорашканнан соң хәзрәт, "Сине нәрсәдер борчый ахры?" дип сорап куйды. "Мин тамам буталып беттем, хәзрәт. Ялгыштым." дип төзәтергә уйлап, икенче бер эш эшләсәм, ул тагын ялгыш булып чыга. Аптыраган бу хәлгә. Тамам чуалып бетте минем тормыш йомгагы. Әдәм баласы тугач, бер ялгыш гамәл кыла да, шуны төзәтәм дип калганнарын кыла. Син генә түгел, барыбыз да шундай. Әйдә, мәчет ишек алдына кирик әле. Машина тавышында берни ишетмим. Надир хәзрәткә хуҗасыннан бурычка акча алу тарихын сөйләп бирде. Барда яхшы кебек, нигәдер күңел тыныч түгел. Яшәүнең мәгънәсен югалттым. Эчемдә бушлык минем. Берни юк кебек. Әмма эчтә нәрсәдер бик нык сызлый. Әрни. Үзе буш, үзе сызлый. Ни уйларга да белмим. Баш катты. Алай. Бүре куйдан, кеше уйдан туймас ди. Күп уйлауның зыяны булган кебек, уйсыз яшәүдә дөрес түгел. Акча алуың дөрес булмаган, әмма бу синең иң зур ялгышың түгел. Синең ялгышың өметсезлеккә бирелүдә. Иманлы кеше бер кайчанда алдагы көненә өмет үзми. Кешене өмет яшәтә. Өмет алга өнди. Нинди генә авыр хәлдә калма, өметне үзәргә ярамый. Biraz түзәргә кирәк. Сабыр итәргә. Барда үтә. Бу авыр вакытларда узар. Сөләйман патша балдагы турында ишеткәнең бардыр. Бармагына барда үтә дип язылган балдак киеп йөргән ул. Нинди генә кыен хәлдә калса да, балдагындагы шул сүзләргә карап тынычлана торган булган. Нәрсә генә булса да үтә. Яхшысы да, начары да. Бай кеше хәерчеләнә, хәерче көтмәгәндә байып китә. Шуңа күрә артык сөенмәскә, артыгын кайгырмаска кушыла. Юк бар уйлар уйлап йөрмә, гаиләң барлыгын онытма. Безнең мәчеткә кил дип, мин сине күпме чакырдым. Вакыт юк дидең. Әле ябылса да, кабат ачылыр ул мәчет ишекләре. Килерсең. Бу дөньяда иң рәхәт урын күңелне тынычландыра, аздырмый. Бер нәрсәгә күңел үсми минем хәзрәт. Бер артлы дуслар китә башлады. Бөтен кеше кырылып бетәрме? Бу хәлләр кайчанга кадәр дәвам итәр? Бөтен кеше булмаса да, күп кеше кырылыр, турысын әйтәм. Аллаһы Тәгаләнең биргән җәзасы бу. Адәм балалары артык тузынды. Кайчан яман гадәтләрен битерәләр, ул кушканча яши башлыйлар, Аллаһ шул вакытта үзе җибәргән җәзаны кире алачак. Барда үтә. Шушы сүз Надирның күңеленә үтеп керде. Хуҗасы төгәллек яратканны ашыгуын сәбәп итеп, хәзрәт янына кабат кирип чыгарга сүз биреп китеп барды. Агымсу кебек ага вакыт, шул арада бер ай узып та киткән. Барда үтә дигән иде хәзрәт. Кайчан үтәр икән? Бердә үтәр кебек түгел бит. Бер көнне Надирның башына да килмәгән хәл булды. Иртән иртүк эшкә килүгә хуҗасы үз янына чакырып алды. Надирны каршысына утыртты да серлеген әйтеп, "Сиңа гына ышанып тапшырырлык эшем бар", дип пышылдады. "Эшлибез аны, Мөнип абый. Ә нинди эш?" Хуҗа урыныннан торып тәрәзә янына барып басты. Аның йөзе үзгәргән, кара давыл алдыннан була торган караңгы күк йөзе кебек куркыныч төскә кергән иде. Надир ниндидер хәүфле хәл буласын аңлап, урындыкка сеңде. Моңарчык алып торган мискин хәләте кабат әйләнеп кайтты. "Ни булды, Мөнип абый?" "Бер кеше юлыма аркылы төште. Алып ташларга иде шуны." "Полицияга хәбәр итмәдегезме?" "Полиция? Син нәрсә, моңка малай кебек утырасың монда, оңгыра сораулар биреп.
2 көн срок бирәм. Алып ташлыйсың шул кешене юлымнан. Ничек итеп? Анысы синең эш. Уйла, 3 минут вакытың бар. Надир башын иде. Оңа кеше җанын кыярга кушалар. Оңа үз гомерендә бер кешегә сукканы да булмаган кешегә. Шебен түгел ширки дә үтергәне булмаган Надир кемнеңдер җанын алырга тиеш. Әтисе аны: бер кешегә дә зыян китермә, улым. Көчсезләрне якла, бер вакытта да хәрәмгә катнашма, дип үстерде. Әнисе дә: улым, әрәм булу җиңел, әдәм булу авыр. Кешегә зыян итүчеләр белән бергә ризык җыйма, дип әйтә иде. Менә нәрсә хакында әйткәннәр икән алар. Надир башын күтәрде. Булмый миннән, булмый андый эш. Әти белән әни мине кеше үтерер өчен үстермәде. Булмый дисеңме? Алайса, хәзер үк теге 10-ны чыгарып сал. Эшләп түләргә килештек бит, акчам юк. Акчаң юкмы ни? Алайса, алай хәерче булгач, нигә күкрәк киреп маташасың? Эшләп түләргә килешсәң, эшлә инде. Мин синең атаңда, анаңда хәзер. Дермага баттың син. Кулакларың гына күренеп тора. Мине тыңла син, мине. Надир башын түбән иде. Кабинетта үле тынлык урнашты. Бераздан хуҗа матур сөйләшүгә күчте. Надирның янына килеп, аркасынан какты. Я, җибемә, хреновый. Һәр эшне кайчанда булса беренче тапкыр башкарырга туры килер. Бездә шулай, кайчандыр беренче тапкыр. Әллә безнең баштан үтмәгән дип беләсеңме? Менә фотосы. Бүген артыннан күзәт. Кайчан, кайда, кем белән? Аннан соң минем янга килерсең, үзем өйрәтермен. Нәрсә карыйсың? Шибәр кыз түгел бит мин. Күзләреңне зур ачып карамасаң да була. Менә шушы кеше. Кызганма. Яхшы кеше түгел ул. Настоящий крохобор. Хуҗа кеше шаркылдап көлеп җибәрде. Фотоны ирексезләп, Надирның күкрәк кесәсенә тыкты. Надирның нәфрәте сулышын булды. Сикереп торды да, хуҗасын каршысына этеп җибәреп, тиз генә чыгып йөгерде. Машинасының ишеген ача алмый азапланды. Ачкач, кабыза алмай интекте, куллары гына түгел, бөтен тәне дерелде иде. Кузгалып киткәч тә юлны күрмәде. Озак бардымы, юкмы, күз аллары караңгыланды. Бара алмасын аңлагач, машинасын туктатты. Бераз нишләргә белми утырды да, машинасыннан төшеп, аякларын көч-хәл өстөрәп, бөек йортның капка төбенә барып ауды. Хәле бетсә дә, аңы бар иде. Кичкенә кыз баланың әтисен чакырганын ишетеп ятты. Әтием, әтием, тиз кил, монда бер абый йыгылган. Баласы чакыруга тиз килеп җиткән ир Надирны аякка бастырды. Үз күзенә ышанмады Надир. Аның каршында фотодагы кеше басып тора иде. Булмас, күзенә ялгыш күренәдер. Берничә тапкыр күзен бер йомып, бер ачып торса да, хәл үзгәрмәде. Аңа ярдәм күрсәтүче кеше бая гына хуҗасы крохобор дип атаган кеше иде. Бердән начар кешегә охшамаган. Кешенең кемлеген күзләре әйтеп бирә. Ә бу ирнең күзләрендә кояш баткан. Бераз икеләнеп торса да, Надир тәвәккәлләде. Туш кесәсеннән фотоны чыгарып, ир кешегә сузды. Бу сезме? Ир аптырап бер Надирга, бер фотога карады. Кызым, бар әниң янына кер. Шәй куйгыз, бездә кунак бар, дип кышыкны кертеп җибәрде. Үзе Надирга карап: Сез кем? Нәрсәне аңлата бу фото? Моны сезгә кем бирде? Дип сорады. Надир үзенең кем булуын әйтүдән куркмады. Кесәсеннән паспортын чыгарып күрсәтте. Кемнең юлына аркылы төшсәгез, шул бирде. Сакланып йөрегез. Бераз юкка чыгып торсагыз да ярый. Бармы андый урыныгыз? Булмаса, үзем ярдәм итә алам. Алай икән. Беркемнең дә юлына аркылы төшмәдем кебек. Ә мин сезгә ышанырга тиешме? Анысы сезнең проблема. Мин кисәтеп кенә куйдым. Мин булмасам, башканы яллар.
Әни өчен сез миңа ярдәм итәргә булдыгыз? Соңыннан акча сорап, артымнан калмый йөрергәме? Нәкъ шулай, сау булыгыз. Надир машинасы янына килеп басуга, артыннан ирдә килеп җитте. Тукта, брат, гафу, көтмәгәндә шундый сүз ишеткәч ышанмадым. Хәзер һәрберебез кеше өчен түгел, үзебез өчен кайгырабыз бит. Ә син курыкмагансың, рәхмәт. Исән калсак очрашырбыз әле. Бер кулыңны, брат. Кая паспортыңа кабат күз салыйм әле. Моннан соң син минем туганым булырсың. Рафим Хайрович мин. Бәлки кем икәнемне беләсеңдер дә. Бер көнне минем дә кирәгем чыгып куюы бар. Дөнья куласа, үзең дә сак бул. Надир машинасына сөялеп калды. Ир артына борылып карады да, кулын булгады. Рәхмәт, туган. Надир машинасын кирегә борды. Хәзер үк барырга, хуҗасына барысын да әйтергә кирәк. Үтерүче чыкмый, аннан чыкмаячак та. Тегендә, күктә чыннан да кемдер бар ахры. Фотодагы кешене эзләп табарга, аны кисәтергә теләгән иде. Ул кешене шундук Надирның юлына чыгарды. Бу ниндидер билге. Тиккә булмас. Күктәгеләр дә Надирга ярдәм итә. Хуҗа кеше Надирны күреп, аптырап калса да сиздермәде. Бүген эшкә килеп тормасаң да ярый иде, дигән булды. Эшкә түгел, булмый миннән, Мәнип абый. Минем кулдан килә торган эш түгел бу, дип Надир фотоны өстәлгә куйды. Хуҗа кешенең ачуы чыкса да сиздермәскә тырышты. Син эшләмәсәң, башкалар эшләр, әле әҗәтең булганга гына сиңа әйтеп карадым. Мә, укып кара әле, әҗәтең күпме икән, дип Надирның каршына ниндидер кагазьләр китереп ташлады. Күзләре томаланган Надирның андагы соннардан баш әйләнде. Шул соннар астында үзенең имзасын күреп алды. Теге көнне укымыйда кул куюына үкенде. Үз гомерендә бер ни ашамыйча, суда эчмичә яшәсә дә, түлей алмаячак бу әҗәтне. Җылы яңгырдан соң чыккан көмбәләр кебек, көндә арта икән бит бу әҗәт. Надирның башы аска елде. Ул аңлады. Бу ахыргы чик. Моннан соң аның һаваны да туйганчы суларга хакы булмаячак. Менә хәзер күк күкрәсен дә җир ярылсын иде. Бу банкта аның хуҗасы да, Надир да аска очсыннар иде. Җәһәннәмгә. Хуҗа кеше канәгатьлекнең соң дәрәҗәсендә ләззәт белән Надирны күзәтте. Булдырырсың, әле ничек кенә булдырырсың? Тормыш законы бу. Я син ана, яки ул сине. Мин кушканны үтәсәң, күз алдында йыртып ташлыйм бу кагазьләрне. Белмим. Юк. Булмый миннән. Булмый. Атыгыз, асыгыз мине. Әмма бу эш минем кулдан килми. Ну, атарбыз да, асарбыз да кирәксә. Булмый дисең инде алайса. Бу синең актыккы сүзеңме? Надир килешеп башын селкеде. Алайса мине тыңла, моңга. Иртәгә үк ишетәсеңме? Иртәгә үк әҗәтеңне китерәсең. Күрәсеңме бу саннарны? Нәк шуның кадәр китерәсең. Артык та, кимдә түгел. Аннан соң сине нишләтергә икәнен хәл итәрмен. Атаргамы? Асаргамы? Юк бул күз алдымнан. Пошел! Кайдандыр бик матур көй ишетелә. Бу бит аның бала чактагы иң яраткан җыры. Әнисе бик матур итеп көйли иде. Йокла балам, күз нурым, баллы корт ашатырмын. Баллы корт ярата иде шул Надир исемле малай. Авылларында андый тәмле итеп баллы корт ясаучы бердән бер кеше үзенең әнисе булуы белән горурлана иде малай. Горурланырсың да, башка берәүдә аның әнисе кебек баллы корт ясый белми. Надирдан күреп башка балалар да әниләреннән баллы корт сорый икән. Кайнатып бирәм, ашамый, синеке Надирның әнисенеке кебек тәмле түгел дип борынын җыера, дип балаларыннан зорланып килгән кешегә әнисе киңәшен бирә, күчтәнешкә бераз корт та тыга иде. Юмарт иде әнисе.
Бер кешене буш чыгармыйды. Ничек җиткерде икән? Үзеннән сорагач, улым, килеп сораучы булса, булган әйбереңне бир. Эшли алган яхшылыгыңны бер дә кызганма. Аны сиңа Ходай 10 тапкырга артырып, үзеңә кире кайтара, дип әйткән иде. Шәһәргә киткәч, авыл халкы әнисен бик озак сагынган әле. Берәр вакыт четерекле хәл килеп чыкса, «И, Әлфисә булса, моны ут итәр иде», диләр икән. Аның кылмак чүпрәсе белән пешергән ипиләре дә каз мамыгы тутырылган мендәр кебек күпереп тора иде. Тагын бер генә тапкыр булса да әнисен күрергә, салкын сөт белән әнисе пешергән кайнар ипине ашарга иде. Урман чикләүгә тәмнәре килеп торыр иде сөт белән ашаган ипидән. Надирның ике күзеннән битен яндырып, яшьләре агып төште. Очнулся. Таныш тавышны ишетеп, Надир сискәнеп китте. Урыныннан тормакчы булды. Башының авыртуына чыдый алмыйча, кабат ятты. Без тагын очраштыкмы? Мин кайда? Тыныч бул, син ышанычлы урында. Мин дә син. Тыныч кына ятып тор. Мине эзләп килдеңме? Мин күргәндә аңсыз ята идең. Башта үтереп ташлаганнар дип уйладым. Юк, үзең йыгылгансың. Каян беләсең? Тәҗрибә бар. Үзе йыгылган белән бәреп йыкканлыгын айрам. Ну ничек, шәй эчәргә тора аласыңмы? Надир башына чорналган иске шарфны алып ташлады, тирә-якка күз салды. О, синең яхтың да бар, диде ул гаҗәпләнүен яшермичә. Бомшның бар, әйберсе дә бар. Әнигә бу маскарад? Маскарад түгел бу, минем яшәү рәвешем. Утырдыңмы? Утырттылармы? Тегеләй дә, булай да. Әйдә җитеш, мондай шәй эчкәнең юктыр әле. Шәй дөрестән дә бик тәмле иде. Берәр шәркә кырыклыны да җибәргәч, икесенең дә телләре шишелде. Андрей шәхси банк хуҗасы булган икән. Эшләре башта яхшы барган. Яңа пешеп чыккан банкирның күңеле күтәрелгән, булдырам дип уйлаган. Халыкка да файдасы калырлык итеп эшлисе килгән. Әмма аның бу теләгеннән идарадагылар кычкырып көлгән. Акылдан язган банкир дип читләштереп, урынына иң якын дустын куйганнар. Ә якын дусты ана 10 елга дөньяның иң яхшы урынына озаткан. Утырдым, от звонка до звонка. Төп-төгәл 10 ел әрәмгә узды. Гаилә дә, балалар да, яшәргә йортым да юк, бомж мин. Бер яхшы кеше үзенең яхтысында яшәп торырга рөхсәт бирде. Хәзер ашау байдан, үлем Худайдан. Бер кемне дә гаепләмим. Үзем артык ышанучан булдым. Дустыңны күргәнең бармы? Минем хакта җитәр. Булай да күп сөйләп ташладым. Синең хәлләр ничек? Ни өчен монда килдең? Андрей Надирны тыңлаганда бер дә гаҗәпләнмәде. Була торган хәлләр дию белән генә чикләнде. Ул сөйләп бетергәч, озак кына уйланып утырды. Борчулы кыяфәт белән арлы-бирле йөрөнгән, ниндидер карарга килә алмый азапланган Андрейга карап, Надир үкенеп куйды. Сөйлисе калмаган ахры. Андрей бераздан, мин беразга юк булып торам. Бер кая да китмә, дип чыгыпты. Надирның башы үтереп сызлый. Шул сызлауга иртәгәсе көнне өчен кайгыру өстәлә. Нишләргә? Бауга менәргәме? Юк, бу куркакларча. Шул гәүдәң белән ничек итеп? Хурлык. Ә нишләргә соң? Кан тамырын кисеп, кайчан үләрмен икән дип көтеп утыруда егетлек түгел. Нишләргә соң? Кемнән сорарга? Кулына ниндидер янчык тотып, Андрей кайтып җитте. Булды. Проблемаңны хәл иттек, әҗәтеңне түлә, диде ул. Үзен көтеп торган Надирның кулына янчыкны тоттырып. Кеше ышанмастай хәлләрне чын булса да сөйләмәделәр. Янчыкта акча иде. Кешедән акча алган кеше акча бирүченең кулы була, диде әтисе. Аның тагын кемгәдер кул буласы да, кемнедер авыр хәлдә калдырасы да килмәйде. Надир акчалы янчыкны Андрейга тоттырды. Юк, алмыйм. Мин бу проблеманы үзем хәл итәргә тиеш. Бурычымны түли алмаячагымны беләм, сиңа бурычлы булып каласым килми.
Кім сиңа бурычка бирә? Курыкма, шип-шисты акчалар, урламадым. Сумка кабат Надир кулына күчте. Бар, әйдә, бар, әҗәтеңне түлә. Аннан соң алга таба ничек яшәүең хакында сөйләшербез. Үзеңнең кулың итәрсеңме? Хуш алайса, акчаны ал да ышкын, башка күрешмәбез. Андрей Надирны акчалы янчыгы белән бергә этәли-төрткәли чыгарып җибәрде дә эштән ишекне бикләп куйды. Ир китәргә дә китмәскә дә белми бер урында таптанды. Үзеннән 20 яшькә өлкән кеше ярдәм итәме аңа, әллә шыңгылга өстриме? Нишләтергә бу акчаны? Тиз генә түли алмаячак бит. Калдырып китсә, калдырды да ди. Шуннан нәрсә? Тагын кемгә барып егыла? Кем аңа ярдәм итәм дип кулын сузып тора әле? Иртәгә үк бу акчаларны хуҗасына илтеп тапшырыр да, аннан соң ни эшләр? Алмаскамы? Алыргамы? Шулай икеләнеп торды да китте Надир. Акчалы сумканы да алды. Башка чарасы юк иде аның. Менә хәзер ул теккә яр читендә басып торган кебек, аз гына читкә тайпылса да, аска очачак. Ә анда төпсез упкын. Бар, чыгып кара син аннан. Таңны көч хәл белән аттырды. Иртән тургач юынып, кырынып алды да, гадәттәгечә яраткан кофесында эчеп тормады, Мөнип абыйсы янына китте. Анысы Надирны күрүгә: "Бурычыңны алып килдеңме?" дип караңгы күк йөзеннән дә карарак йөзен чытып, аркасы белән бурылып басты. Надир: "Санап алыгыз" дип, зур горурлык хисе белән күкрәген киереп, акчаларны өстәлгә куйды. Хуҗа кеше гаҗәпләнүеннән телсез калды. Көчәнеп кенә булса да елмайды. "Әллә банк бастыңмы?" "Санап алыгыз", диде Надир теш арасыннан гына. Үзе эшеннән генә шушы минутлар өчен Андрейга рәхмәт укыды. Мескенлеге юкка чыкканлыгына үзе дә гаҗәпләнде, сөенде. Хуҗа кешенең китәргә кушып ымлауына да хурланмады Надир. Үзе кул куйган документларны сорап алды, аларны хуҗасының күз алдында ук ерткалап ташлады. Ашыкмыйча, һәр битне айрым-айрым мыскыллы елмаеп, күзен хуҗасына текәп карап йөртте. Әйтерсең лә, ул Олимп тауының иң югары ноктасына басып тора. Әйтерсең лә, аңа иң яхшы роль башкарганы өчен Оскар премиясе биргәннәр дә, ул шуны алырга дип сәхнәгә чыгып баскан. Кабинеттан чыгып киткәндә, Надир бөтенләй икенче кеше иде. Хуҗасының тугры эте кебек күзенә генә карап торган мескен җан түгел, ул ирекле, азат иде. Моны хуҗа кеше дә күрде. Аның инде шаркылдап көләсе килмәде. Секретарь кызны чакыртып кертте дә, "Тиз генә төрмә сандугачын монда чакыртып китер", дип боерды. Күп тә узмагандыр, сандугач хуҗасы каршында сайрап тора иде инде. Хуҗа аңа фото күрсәтте. "Менә моны күрәсеңме? Яшисе килми аның. Син аңа булышырга тиеш." "Аңладым. Булыр, эшлибез аны. Миңа барыбер кемне кых итсәм дә", дип ыржайды төрмә кышы. Хуҗа өстәлдәге фотоны тартмага сыпырып төшерде. "Үзең гаепле", диде ул, һәм Надирның фотосын йөзе белән аска каратып әйләндереп куйды.